Әгәр дә тапшыруның башына әйләнеп кайтсак, без анда Рөстәм Миңнехановның мәкаләсен анализлаган идек. Анда шундый юллар бар. Без киләчәгебезне балаларга традицияларын тапшыруда күрәбез. Менә бу 3 көндә без Корбан гаетен бәйрәм итәбез. Татар халкына аны традиция буларак гомер-гомергә үткәргән. Быел шартлары башка булуга карамастан, бар йолалары да үтәлде. Ул безне бер-беребезгә якын айтты, изге гамәлләргә этәрде. Шулай туры килде ки, 2020 ел айрым бер төсмер алды. Әлбәттә, ул Корбан бәйрәменә дә тәэсир итми калмады. Без инде ярты ел пандемия шартларында яшибез. Исегезгә төшерәсездер, май айында уразаны тотып бетергәннән соң да ифтарны зурлап уздыра алмадык. Быел ризык мохтаҗларның өйләренә таратылды. Бүген дә мәчеттә чикләүләр, Корбан чалу урыннары киметелү былай булганы юк иде әле. Шуңа күрә мәчетләрдә ярым буш, күпчелек бәйрәм вәгазен мәчет янында урамда тыңлый. Ә бара алмаучылар бу тантананы безнең канал аша телевизордан карады. Бу 12 яшьлек Сабый Әхмәт Шахмәмәтовның Коръән аятларын шулай матур итеп укуын, мөфтинең бирелеп вәгазь сөйләвен, мәгънәле карашлар, уйчан йөзләрне безнең каналның 8 камерасы күчмә телевизион станция аша һәр кешенең йортына тапшырды. Менә беренче рәттә республика җитәкчелеге Рөстәм Миңнеханов Яшел Түбәтәйдән. Ул хәзер ялда булса да бәйрәмгә килгән. Нәрсә ул Корбан гаете? Корбан бәйрәме ул безнең Аллаһ Раббыбызга үзебезнең тугрылыкны исбат итү өчен бер мөмкинлек. Ягъни Корбан чалып, без Аллаһ Тәгаләгә сансыз игелекләре өчен рәхмәтләребезне ирештерә алабыз. Бу кадрлар тарихка кирип калачак. Мәрҗани мәчетендәге күренеш бу. Узган елларда намазны эштә укысалар, быел менә шушылай урамда тезелделәр. Роспотребнадзор таләбе бу. Татарстан мәчетләренең һәммәсендә шулай. Шатлык хисләре әлбәттә һәр кешедә дә туадыр дип уйлыйм инде. Чөнки аның бит әле авыл да кирәк. Малайым белән килдем, башта улсы белән җыйдык. Намаздан соң Корбан чалуга керешү бу быел да шулай, әмма мәйданчыкларын 55-тән 33-кә киметтеләр. Казанда иң зур Корбан чалу урыннарының берсе Казан Нуры мәчете янында иде. Быел сарыклар бәясе кыйммәтрәк, узган ел 8000 тирәсе булса, быел 10000 сум тора. Мәрҗани мәчетендә дә малны шактый 700 баш китерделәр. Аларны өләшүгә дә пандемия үзенчәлекләр кертте. Кайчан вакыты жайлы, шул вакытка язылып, алдан ук акчаларын түләп киттеләр һәм инде без аларга квитанция бирдек. Квитанциягә махсус вакытларын да язып бирдек. Кемнеңдер мал өенә үк китерелә, Чаллыда быел шулай эшләгәннәр дә. Элеккеге елларда мөхтәсибәтнең шәһәр читендәге мәйданында Сабантуй хәдәр бәйрәм уздырсалар, быел бу урын бушап калган. Пандемия чикләүләр кертсә дә, аның каравы Корбан бәйрәме быел нәкъ җәй уртасына туры килде. Авылларда ул менә шулай матур итеп азан тавышыннан башланды. Ирләр мәчеттән кайтканда хатын-кызлар мул табын кырып куя. Кемдә бәлеш, кемдә кыймак, хәтнәдә әле мичтән чыкканы да. Чын авыл свежий сөте булырга тиеш. Икенчедән мичнең җитешлеге булырга тиеш. Элегелектән дә иптәшем исән вакытта ук без ел сайын Корбан чала идек. Бер өлеше ашка китә, сарык итеннән бер өлеше Кыштаҗларга, балаларга менә мин үрнәк күрсәтәм шушы гамәл белән. Балаларга үрнәк һәм буыннар чылбырын бәйләгән гаилә бәйрәме ул. Бәйрәм хутбәсен укыган Камил хәзрәт Самигуллин тагын бер катаның берләштерү көчен билгеләп үтте. Кызганыч, йогышлы шир таралганлыктан быел дин тотучылар хаҗга бара алмадылар. Шулай да әлеге шәтәрәкле сынау шартларында Корбан бәйрәменә хас булган шафкатьлелеккә, мехербанлылыкка омтылыш рухы һич кимеми, киресенчә көчәя генә бара. Быел хаҗга чыннан да 1800 кеше бара алмады. Татарстанга шуның хәдәр квота бүлеп бирелгән иде. Әлеге кадрларда бушап калган Мәккә. Ул инде апрельдән бирле шулай, хәтерлисездер, буш мәчет эчендә Гагъбә ташын яз көне кышлар әйләнеп очкан иде. Мугъҗиза Мәккәдә генә түгел, янәшәдә дә ди, дин әһелләре. Казанның гаилә мәчете янында төзелүче мәдрәсәгә бер апа 100 000 сум акча китергән. Бәйрәм алдыннан гына. Шул акчага кирпечләрен китергәч, ул килеп шушы кирпечләрен кычаклый. Убә, бу минем җәннәт кирпечләрем дип шуңа күрә Аллаһ разый булсын. Һәм шундый менә әбиләрдән, шундый кардәшләребездән, халкыбыздан, хәтта урысларда, башка милләт кешеләрдә ярдәм итәргә тырыша.
Әмінә Казан белән Әтнәдә 2 мәчет ярым айлы булды. Авиатөзелеш районында Рәхмәтулла мәчете, Әтнә районының Түбән Бәрәскә авылында иң борынгы таш мәчет. Авыл халкы бик кызыксынып тора. Өлкән яшьтәге абыйларыбыз бигрәк тә инде шул мәчетләрдә азан тавышлары ишетелеп, шунда намазлар укырга язсын дип, әле алар акчалар бар әле, финанс якларына кытлыгыгыз юкмы, тертелмисезме дип. Бу мәчетне Екатерина II заманында ук төзегән булалар. Хәзер ул төзекләндерелмичә калган бердән-бер таш бина. Мондый үзгәреш, мөгъҗизалар әле дәвам итә. 3 көн дәвамында корбан итләре мохтаҗларга таратылачак. Айгөл Бәдретдинова, Яңа гасыр каналы.